Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аллаһының рәхмәте һәм сәламнәре сезләргә булсын. Игътибарыгызга бөтен дөнья татарлары конгрессының Башкортстан вәкиллеге һәм Башкортстан татарлары милли мәдәни автономиясының балкыш программасының бүгенге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Сезләрне көндәлек мәшәкатьләрдән аерып, җаннарыгызга рәхәт, тәннәрегезгә сихат булсын дип, бүгенге программабызны сезнең күңелегезгә тәкъдим итәбез. Бер милләт тормыш сәхнәсендә ни кадәр югарыга күтәрелсә дә, мәдәнияте ни кадәр алга китсә дә, әхлакый кадриятләрдән мәхрүм булса, ул тормыш сәхнәсеннән югалып калуы мөмкин. Нәкъ Риза Фахретдин Гали җанапләре әйткәнчә, без бит бетә торган кавым түгел, бәлки дөньяда мәңге торыр һәм башка милләтләр белән җир йөзеннән файдаланып яшәр өчен килгән милләт балалары. Хәбәрегез булсын ки, бу көннәрдә Уфа Нур Татар дәүләт театрының бинасында Бөтен дөнья татарлары конгрессының 8-нче съездына делегатлар сайлау рәсеме булды. Бу җәһәттән сезнең хәтер тартмагызга видео сюжет тәкъдим итәбез. 8-нче Бөтендөнья татар конгрессы съездына делегатлар сайлау киңәшмәсендә Башкортстанның иң актив татарлары катнашты. Олар арасында милли оешмалар вәкилләре генә түгел, шулай ук артистлар, галимнәр, эшкуарлар һәм студентлар да бар иде. Бөтендөнья татар конгрессының съезды 5 елга бер тапкыр оештырыла. Гадәттә әлеге рәсми чарада катнашачак делегатлар кандидатураларын төбәкнең татар иҗтимагый оешмалары җитәкчеләре тәкъдим итә. Бүген Башкортстанда 20-дән артык татар оешмалары эшләве мәгълүм. Март аенда алар махсус очрашу оештырып, уртак делегатлар исемлеген төзегән. Әлбәттә, һәр бер оешмада бик күп фидакарь хезмәт итүче шәхесләр бар. Аларның һәрберсендә кертәсе килә иде. Әмма без бу очракта инде әлеге чаралардан кайткач, үзенең белеме белән, алган тәэсиратлары белән башкаларга да уртаклашырды кешеләрне сайларга тырыштык. Делегатлар списыгында 92 исем теркәлгән, аларның һәркайсысы милләт үсешенә үз өлешен кертүчеләр. Зур рәхмәт. Бу бер уйлаганда теге җитди эш, чөнки бөтен дөньядан җыелган 1,5 миллион татар арасында катнашу 7 миллион татардан бик мөһим эш дип саныйм. Делегатлар арасында милләт киләчәге яшьләр дә бар. Без өлкән буын милли хәрәкәт ветераннарыннан аларның хезмәт юлын, аларның тормыш юлын өйрәнеп, алар башкарган эшләргә сокланып һәм үзебез дә яшьләр арасында шундый ук күркәм тамашалар, очрашулар үткәрергә өйрәнәбез. Төрле әдәби музыкаль кичәләр оештыру булсын, халыкны үз милләттәшләребезне берләштереп, төрле олы эшләр башкарырга ул безгә шундый үрнәк этәргеч булып тора. Чарада Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Василь Шәхразиев катнашты. Киңәшмәдә Милли Шура рәисенә Башкортстаннан шәрәфле кунаклар исемлеге дә тәкъдим ителде. Алар арасында танылган мәдәният һәм сәнгать әһелләре, фән эшлеклеләре бар. Менә хактан да соңгы елларда без еш Башкортстанга, Уфага килдек. Үзебезнең милләттәшләр белән очрашып, күп кенә чаралар үткәрдек. Шул вакытта җитәкчеләр белән очрашып, монда татарлар турында, башкортлар турында, урыслар турында, бу республикада ничек бердәм яшәп, тагын да алга барулар турында сөйләшеп, шуңа күрә мин инде монда килгәндә күп кенә җитәкчеләр, милләттәшләребез әйтәбез, сез бит инде кунакка килмисез, сез бит инде безнеке дигәчтен, менә шундый тәкъдим чыгып, мине Башкортстан татар оешмалары нигезеннән алдагы булачак 8-нче Бөтендөнья татар конгрессының съездына Башкортстан списыгы белән делегат итеп сайлау бу минем өчен хакында зур горурлык. Горурлык дип ни өчен дип әйтәм, чөнки аның мәгънәсе бар. Бу бер караганда минем менә шушы 5 ел эшләү нигезендә билге кую. Без монда 2-3 айга бер тапкыр килеп, шундый кайвакта теге авыр сорауларда күтәреп, аның җиңү эшләрен таптык. Икенчедән, без һәрбер кешегә зур игътибар белән карап, аларны рәнҗитмәдек.
Шуңа күрә менә бүгенге инде сайлау вакытында мин аны беренчедән горурлык дип, ә икенчедән бу мин өчен әле зур аванс та. Моның өстеннән ныклап эшләргә туры килер иде. Ә менә бүгенге шушы делегатларны сайлау вакытында без үзебезнең бердәмлекне күрсәттек. Һәрбер әйткән кеше чыгыш ясаганнар алар әйтте бөек шәхес дип. Һәм менә хактан да шәрәфле кунакмы, делегатмы, менә шулай бердәм булып, бергә сайлый белү һәм аларны яклап бергә кул күтәрү булу. Менә бу бердәмлекләрнең иң зур билгесе. Шуңа күрә мин уйлыйм, һәрбер делегат бу съездга үзенең өлешен кертер. Карар кабул ителгәннәр, алар теге Башкортстанда гына яшәүче татарлар түгел, бөтен дөньядагы татарлар өчен дә файдасы белән, бәрәкәте белән булыр дип уйлыйм. Чөнки бүген Рамазан аенда шушындай милләт өчен, ислам өчен шушындай карарлар кабул итү ул бүтәнчә була алмый. Шуңа күрә бәрәкәтле булсын, өметле булсын, безгә бәхет бирсен. Делегатлар сайланып, уртак протоколга кул куйылгандан соң киңәшмә татар мәдәниятен саклауга һәм үстерүгә зур өлеш кертүче милләттәшләребезне бүләкләү белән тәмамланды. Миңа зур медаль бирделәр, зурладылар. Рәхмәт яусын. Миңа барыбер ул изгелек кайтадыр инде, мин Ихлас мәчетендә чын күңелемнән хезмәт иттем. Мин яратам. Әлхәмдүлиллә, Ихлас мәчетенә мин рәхмәтем бик зур. Хаҗга юлладым. Шуның белән зурмын мин. Намазга бастым. Әлхәмдүлиллә. Менә ата-бабалардан калган йолаларны ничек тә тапшырырга тырышам. Бик рәхмәтлемен үзебезнең конгресска. Дөрес әйтте. Василий Шәйхразиев бернинди нисез, акчасыз, нисез, общественный җәмәгать эшләрендә эшлисез дип әйшеннән дә үз халкына хезмәт итү бул бер нәмә белән дә тиңдәшә алмый. Мин үзем дә кичкенәдән мәктәп яшеннән үк шунда кайнадым. Татар бүлегендә укыдым. Татар балалар бакчасында эшләдем, балаларым бәлки чакта. Татар мәктәбендә татар теле укыттым. Аннан татар журналистикасына хезмәт иттем. Татарча китаплар чыгардым. Мин шуның белән горурман. Яшәсен милләтебез, яшәсен туган телебез. Хөрмәтле тамашачылар! Утыраш барышында программабыз өчен Бөтен дөнья татарлары конгрессының шура рәисе Мәсәд Габдулгаяз улы Шахразиев махсус фикерләрен дә җиткерде. Бер бабай белән аныгыз сөйләшеп тора икән. Аныгыз тора икән, бабаем, менә без Рамазан аен шундый көтеп торабыз, аңа ашыгабыз. Ул да шулай безне көтеп тора микән дигәчтән бабасы әйткән. Аныгым, ул да шулай көтеп тора, шуңа күрә ул ел саен ике атнага алдан киләбезгә дип әйткән. Шуңа күрә хактан да без ныклап көтеп торабыз. Һәм инде менә милләттәшләребез шушы изге Рамазан аенда ураза тотып, бу бит инде иң беренче үзебезнең теге ниятләребезне, фикерләребезне, эшләребезне Аллаһ Тәгалә нигезендә аңа рәхмәтле булып, икенчедән инде милләткә хезмәт итеп, үзебезне тикшерү үтәбез. Шул вакытта Аллаһ Тәгаләсе шундый безгә теге рәхмәтле улайта, әгәр дә сәламәтлегез булмый икән, ураза тотмагыз. Әгәр дә сәфәргә чыгасыз икән, ураза тотмагыз. Чөнки иң беренче безнең кешелек ягыннан ул сәламәтлек, ул бәхет. Әгәр дә син исән имин булып, шушы Рамазан айларында ураза тотып, шушы үзең Аллаһ нигезендә рәхмәтле булып, дуалар кылып үтә аласың икән, син инде менә исламда да һәм татар динендә дә буласың. Шуңа күрә мин иң беренче әйтәсем килә, бүгенге ураза тоткан милләттәшләргә кылган дагаларыбыз, биргән садакалабыз, изге эшләребез Рамазан аенда Аллаһ ягыннан кабул булсын. Үзегезгә бәрәкәт булып әйләнеп кайтсын. Һәм үзегез генә түгел, сезнең янында булган үзегезнең милләттәшләребез генә гаилә кешеләренә, күршеләрегезгә, хезмәттәшләрегезгә бәрәкәте булсын. Мәрхүм булган туганнарыбыз, милләттәшләребезнең урыннары җәннәттә, каберләре нурлы киң булсын иде. Шуңа күрә изге Рамазан айлары белән, хөрмәтле милләттәшләр. 20 майда Башкортстан Җөмһүриятендә Халыкара Ислам эшмәкәрләре берләшмәсе 2 яшьтән 15 яшькәчә балалар арасында Коръән Кәрим уку ярышы үткәрә.
Әлеге чара Бөек Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулуга багышлана. Бәйге Ихлас мәчетендә үтәчәк. Хакыйкать белешмәсе, Коръән тантанасына бергәләшеп килегез. Теләктәшләребез, Русия мөселманнарының үзәк диния нәзарәте, Башкортстан мөселманнары диния нәзарәте. Хөрмәтле тамашачылар, хәзер сезнең игътибарыгызга Вел Кызыханов исемендәге Әхлакый кадриятләр мәктәбенең җитәкчесе мөгаллимә Фатима ханым Фаткуллинаның Әхлакый кадриятләр безгә багышланган дәресен тәкъдим итәбез. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بوген Башкортстанның баш қаласы Ихлас мәчетеннән Вел Кызыханов исемендәге бөтен Русия әхлак мәктәбеннән алып барабыз әхлак һәм иман дәресләре. Шул дәреснең бүгенгесен әлхәмдүлләһ багышлыйбыз шөкөр кылуга, рәхмәт әйтүгә. Әлхәмдүлләһ Аллаһ субханаһу ва тәгалә безне шул кадәр ниғмәтләр белән шырнап алды. Карик үзе безнең яшәешебезгә. Иләребездә, тирә-ягыбездә Раббыбызның күпме ниғмәтләре безне уратып алган. 100 ел элек, әгәр карасак, безнең халкыбыз нинди тормыш белән яшәгән. Бүгенге кебек 24 сәгать буена электр лампалары янмаган. Бүгенге кебек булган бөтен курылмалар, телевизорлар, радиолар, компьютерлар, иләребездә булган җиһазлар һәм шулай ук туктаусыз янып торган газларыбыз бүген әлхәмдүлләһ безне илебездә шиксез ниғмәтләр уратып алган. Карыйк, иләребез җылы, хәтта күбе безнең иләребездә җылы суларыбыз агып тора, әлхәмдүлләһ. Аллаһ субханаһу ва тәгалә гыйбадәт кылу өчен, гыйлем алу өчен, Коръән укыу өчен безгә шундый мөмкинлекләр бирде. Әлхәмдүлләһ. Менә шушы ниғмәтләребезгә без Раббыбызга шөкер әйтәбезме? Аллаһ субханаһу ва тәгаләнең шушы чиксез ниғмәтләренә үзе безнең гыйбадәтебез белән, шөкребез белән, рәхмәтебез белән җавап бирәбезме? Әлбәттә, шөкер кылучы кардәшләребез бар. Ләкин бүген күбебез менә шушы ниғмәтләрнең Аллаһтан килгәненә, урамнарга мул булып яуган кар бүртекләренең, Аллаһка тәсбих әйтеп яуган кар бүртекләренең дә карының да Аллаһның рәхмәте икәненә, безне уратып алган Башкортстаныбыздагы матур табигатьнең дә Аллаһның нигъмәте икәненә, безнең күңелләребездә һәр вакыт шөкер хисләре, рәхмәт хисләре булырга тиеш. Чөнки Аллаһ субханаһу ва тәгалә безне бу дөньяга китерде, үзе биргән нигъмәтләргә шөкер кылып. Менә шушы шөкернең иң беренчесе әлбәттә йөрәктәге шөкер, күңелдәге шөкер. Шул шөкерне телебез белән әлхәмдүлләһ дип әйтү. Нинди генә ризыкны капсак та бисмиллаһ дип, әлхәмдүлләһ дип әйтәбез икән, менә шушы Аллаһка шөкребез була. Бу ниғмәтнең Аллаһтан икәнен танып, фикер йөртеп, һәр эшебездә, һәр гамәлебездә Аллаһны истә тоту, менә шушы шөкребез була. Һәм әлбәттә, тәһарәтләребезне алып, намазлыкка басу, Аллаһның каршысына басып, шөкер кылып намазларыбызны укыйбыз икән, менә шушы безнең Аллаһ биргән тән ниғмәтенә, Аллаһ биргән гыйлем ниғмәтенә, Аллаһ биргән бөтен тормышыбыз өчен шөкребез була. Аның каршында руку кылуыбыз, аның каршында сәждә кылуыбыз, менә шушы безнең шөкребез була. Һәм әлбәттә, иманлы кеше, һәрбер иманлы кеше Аллаһның шөкер кылучы, ихлас шөкер кылучы кулы булу өчен тырышырга тиеш. Моның өчен әлбәттә беренчесе
гыйлем алу. Аллах Субханаху ва Тәгалә ни таләп итә бездән? Бу дөньяга ни өчен килдек? Яшәүебезнең мәгънәсе нидә? Һәм без кая барачакбыз? Иң беренче менә шуларны фикер йөрткәннән соң, аның нигъмәтләренең ни кадәр күп икәнлегенә күтәрелеп карасак, безгә шундый матур күкне биргәненә, кояшы белән җылытканына, айы белән күгебезне нурлаганына, якты йолдызлары белән яктыртканына, һәр бер нәрсәгә карап, аның кудрәте, аның рәхмәте, аның нигъмәте икәнен йөрәкләребез белән сизеп, күңелләребез белән шуны уйлап, фикер йөртеп, телләребез белән: «Я Раббым, син миңа шушы матур илдә яшәргә насип иттең. Мин сиңа шөкер кылучы кул буласым килә. Бир миңа шундый нигъмәтләреңне, ач миңа файдалы гыйлем юлын, синең сөекле кулларың дәрәҗәсенә күтәрелү өчен ишекләреңне ач», дип Аллаһтан әлбәттә шөкер кылу өчен дә, дуа кылу өчен дә, зикер кылу өчен дә Аллаһтан сорарга кирәк. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вә сәлләм һәр вакыт намаз укыганнан соң: «Аллаһумма агынни аля зикрика вә шукрика вә хусни гыйбадатик», диде. «Я Раббым, үзеңә күркәм гыйбадәт кылырга, үзеңне зикер кылырга, үзеңә шөкер кылырга миңа ярдәм ит», диде. Һәм Аллаһу субханаһу вә тәгалә Коръан Кәримдә әйтә: «Бисмиллаһир рахманир рахим, ла ин шакартум ла азиданнакум». Әгәр сез шөкер кылсагыз, мин һич шиксез сезгә нигъмәтләремне арттырырмын, диде. Менә бүгенге булган икътисади хәлебездә, бүгенге булган проблемаларыбыздә, әгәр без Аллаһның биргәненә шөкер итсәк, менә Аллаһ субханаһу вә тәгалә безгә шөкер ишекләрен ачса, Аллаһ субханаһу вә тәгалә безгә нигъмәтләрен арттырачак. Бер таныш журналист мәкаләсендә язып чыккан. Укыдым да фикер йөрттем. Ул әйтә: «Безнең халкыбызның ди бүгенге шушы бурычларга чумуы, бүген шундый авыр хәлдә калуы булган нигъмәтләребезгә шөкер әйтмәүдән килә. Шуңа күрә без шөкерне арттырсак, Аллаһ субханаһу вә тәгалә безгә бу хәлләрдән чыгу юлларын ачачак. Шөкерне ничек әйтергә була? Әлхәмдүлилләһ. Әлхәмдү дигән сүз шиксез мактау, шөкер. Лилләһ Аллаһка. Һәр сулышыбызда иртән йокыдан уяндык, әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин дип әйтсәк, галәмнәр Раббысына мактау, шөкер була. Менә шушы шөкер белән уянып: «Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, Раббым бүген дә исән, мин уяндым, шул көнемне үзең риза булган шөкер белән, күркәм гыйбадәт белән, изгелекләр белән бәрәкәтле итеп, син риза булырлык итеп үткәрергә насыйб ит», дип дога белән башлыйбыз икән, әлбәттә Аллаһ субханаһу вә тәгалә безгә һәр яклап ярдәмен бирәчәк. Чөнки ул үзе әйтә: «Шөкер кылучыларга нигъмәтләремне арттырырмын», дип. 7 майда Башкортстан Җөмһүриятендә Халыкара Ислам эшмәкәрләре берләшмәсе 2 яшьтән 15 яшькәчә балалар арасында Коръән Кәрим уку ярышы үткәрә. Әлеге чара Бөек Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулуга багышлана. Бәйге Ихлас мәчетендә үтәчәк. Хакыйкать белешмәсе Коръән тантанасына бергәләшеп килегез. Теләктәшләребез: Русия мөселманнарының Үзәк диния нәзарәте, Башкортстан мөселманнары диния нәзарәте. Газизләребез, Ихлас димәк исламияттыр. Инсаниятны Аллаһыга хезмәт иттермәктер. Ихлас белән гамәл кылыйк. Без бу дөнья кунаклары. Бүгенге программабыз шуның белән тәмам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Бик якында күрешүләр тәкъдир итәсез.